ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Ramazan ayları mübarek bulsun. Ramazan ayında biz tırışabız köprek Kur'an okurga. Hem Kur'an'ı гадәттә biz okuybiz Arap dilinde, гадәттә tez-tezgine köprek savap alır için, hem inde Ramazan ayı boyuna Kur'an'ı okup bitirir için. Lakin Kur'an'ı bizning okuğuna karaganda elbette мәгънәсе дә безгә бик мөһим. Һәм шушы Коръәнның мәгънәсенә игътибар итсәк әгәр дә, анда әлбәттә бик тирән, бик мәгънәле сүзләр бар. Әгәр дә ул тирән мәгънәле булмаса, Аллаһның сүзләре булмас иде. Әгәр дә ул менә шушылай стәл өстендә ятып укыр өчен генә булсалар. Ләкин аның Коръәнның мөгъҗизасы бүгенге көндә яңа яктан ачылды. Шушы мәгънәле сүзләрнең яңа ягы ачылды. Нинди ягы? Фәнни мөгъҗизалар. Коръәндә булган фәнни мөгъҗиза. Коръәннең бик күп мөгъҗизасы бар. Анда бар саннар мөгъҗизасы, анда бар тил ягыннан булган мөгъҗизасы, бар фән ягыннан булган мөгъҗизасы. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә фәннең төрле өлкәләреннән төрле аңлатмалар, ачышлар әйтелә. Шушы ачышларның иң зурысларының берсе дип әйтик инде, иң популяр булганы, зурысы түгел, бәлки иң популяр булганы, ул да булса, мәсәлән, без беләбез Жак-Ив Кусто дигән кешене, бу француз океанологы, ул инде диңгезләрне гизеп, шушы диңгез тормышын, диңгез хайваннарын өйрәнгән кеше. Ул шундый бер ачыш ясый. Барды ике диңгез ди, килеп кушылалар ди. Ләкин ике диңгез очрашкан урында аларның сулары кушылмый. Bir ягында бер төрле су микроэлементлар белән, икенче ягында икенче төрле су микроэлементлар белән ди. Ул су берсе төче була, берсе инде тузлы була. Бу феноменны хәзер күрергә була, интернеттан табырга була. Күп сәяхәтчеләр моны инде безгә аңлаттылар, сөйләделәр, шулай бит. Хәзер инде ул безгә гаҗәп әйбер түгел. Әмма ул заманда ул гаҗәп иде, чөнки әле аны барып күргән кеше юк иде. Инде хәзер шушы ачышны ясаганнан соң, аның белән бергә булган, сөйләүләргә караганда инде күп дөрестер, аның белән бергә булган бер йемен гарәбе Коръәнне ачып күрсәтә. Сез дә ачыш ясадыгыз ди. Әмма бу ачыш Коръәндә 1400 ел элек инде әйтелгән иде ди. Һәм дә Коръәндә чыннан да бар, Рахман сүрәсендә бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мараҗал бахрайни ялтaqiyан. Бәйнәһүмә бәрзәхул ла ябгыян. Ике су очрашыр ди, әмма кушылмас. Аларның арасында күренми торган пәрдә бар диелә. Коръәни Кәримдә. 1400 ел элек. Бу җирне күргән кеше юк ул вакытта. Ни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям, ни бер гарәпнең дә әле анда барып күргәне юк бу сүзләрне. Һәм дә инде шушы ачыштан соң кайбер мәгълүматларга караганда ул İslam dini kabul итә. Жак-Ив Кусто. Чыннан да İslam dini хак дин, бу мөгъҗиза икән ди. Чөнки кеше моны язып калдыра алмас иде ди. Әле генә ачтык бит без моны ди. Димәк, моны Аллаһы Тәгалә язган, Аллаһы Тәгалә әйткән, ул белүче ди. Кайбер мәгълүматларга караганда, мәсәлән, аны малай әйтә, ул İslam dinin кабул итмәде, ул үз динендә калды ди. Аллаһу а'лам, Аллаһ белүче. Әмма Коръәндә әлбәттә бик күп башка мөгъҗизалар да. Кешенең ана карнында булган мәсәлән үсеше. Аның эмбрион халәтеннән, яралгы халәтеннән инде сияк, тиреләре барлыкка килгәнче Аллаһы Тәгалә шушы этапларны безгә аңлатып күрсәтә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хуликал инсану мин галак. Кеше барлыкка килгән ди, бер ыешкан каннан ди. Яшкан кан ул яралгы, ул эмбрион. Аның сүзе төгәл итеп әйтелә. Гарәпләргә дә аңлашылсын өчен, һәм бүгенге көндәге фәнгә дә туры килсен өчен. Бик төгәл әйтелгән сүзләр, бернинди каршылыксыз. Хәтта шушы эмбрионны караган вакытта да, үсешен караганда да Коръәнгә ул туры килә. Башта ул галяк, ешкан кан булыр ди.
Аннан соң ул булыр мудга, ит кисәге ди. Аннан соң шушы сияккә ит үсәр ди. Өч этап белән Аллаһ Тәгалә безгә адәм баласының үсешен тасвирлап күрсәтә. Һәм бу өч этап вакытлары белән әйтелә. Беренчесе булыр 40 көн, икенчесе булыр 40 көн, өченчесе булыр 40 көн, 120 көн. 120 көннән соң жан иңгә ди, кешегә ди, 4 айдан соң. Һәм 4 айлык яралгы бүгенге көндә инде исән тере кеше булып санала. Галимнәр расладылар, 4 айда бала исән булып санала. Уйлый башлый һәм аны инде кеше дип, исән кеше дип әйтә алалар. Үзи булмаган чорда моны ничек белеп булыр иде? Берничек тә белеп булмас иде. Шулай ук адәм баласының 6 айлык срок ана карнында йөрү минималь срок икәнен дә безгә Коръән әйтә. Гали радиллаһу анһу Коръәннән шулай дип чыгара. Ул әйтә, бала Коръәндә әйтелә, бала анасының сөтен имәргә тиеш 2 ел ди. 2 ел 24 ай. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, ана карнында йөрү белән иму вакыты 30 ай ди. Димәк, 24 айны 30дан алсак, ана карнында 6 ай килеп чыга. Ә бит гадәттә 9 ай йөрергә тиеш ана карнында бала. Нишләп 6 ай? 6 айны Аллаһ Тәгалә минимум дип куя. Әле бу минимумны элек белмиләр иде. Чөнки 6 айлык бала туса, аны саклап кала алмыйлар иде. Бүгенге көндә 6 айлык баланы саклап кала алалар. Махсус инкубаторда дип әйтик инде. Элек 7 айлыктан саклап кала алалар иде, әмма 6 айлык юк иде. Әмма 6 айдан да зирәк булса, ул бала яшәми. Ул әле, димәк, үсеш аның тәмамланмаган. Шуңа күрә ул үлә, андый бала. Моны Коръән әйтеп калдырган безгә. Коръән әйтеп калдыра безгә космос мөгъҗизалары турында. Коръән әйтеп калдыра безгә йолдызлар турында. Бернинди каршылыксыз. Коръән безгә әйтә, күк баганада тормый ди. Элекеге вакытта, әле Колумб вакытында, Христофор Колумб вакытында ул Индиягә барырга дип сәяхәтен әзерләнә. Аңа әйтәләр, син Индиягә барып җитә алмыйсың ди. Дөнья бетәчәк ди. Дөнья бетәчәк ди. Син дөньяның теге ягына тәгәрәп чыгып китәчәксең. Ул урында һава белән җир тоташкан ди. Син анда барып җитә алмыйсың ди. Барып җитсәң дә һавага барып терәләсең диләр аңа. Христофор Колумб вакыты 15нче гасыр. 1400 ел элек Аллаһ Тәгалә әйтә, һава белән җир тоташмый һәм һаваны баганада тотмый ди. Моны кем белгән, кем ул вакытта сәяхәт кылган, җир тирәли әйләнгән, беркем әйләнмәгән. Бу фәнни мөгъҗиза. Шулай ук Коръәни Кәримгә нигезләнеп исәп-хисап ясаучы Самарканд галимнәре инде 10нчы гасырда ук әйтәләр. Җир шары түгәрәк, җир шарының массасын әйтеп бирәләр һәм җир шарында ничә материк барлыгын әйтәләр. Алар әйтә, кимендә 5 материк булырга тиеш диләр. Коръән хадисләргә нигезләнеп чыгарылган менә шушы нәтиҗәләр. Һәм бик күп, алман санап бетерерлек түгел. Анда таулар турында әйтелгән сүзләр, анда бөҗәкләр турында әйтелгән сүзләр, хайваннар турында, үрмәкүч турында, умарталар турында, кырмыскалар турында әйтелгән сүзләр. Анда бик күп мәгълүмат фәнни яктан. Без моңа гаҗәпләнәбез бүгенге көндә. Шаккатабыз. Ничек инде ул 1400 ел элек шулай төгәл әйтелде икән дип. Сәбәбе бик гади. Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Һәм без моны кабул итеп, бары тик иман китерәсе генә кала. Әмма күп кешеләр шаккатып тыңлыйлар да, күңелләрендә аларның бер нәрсә дә селкенми. Ни кызганыч. Гарәпләр шушы фәнни мөгъҗизаларны белмәсәләр дә элек, барбыр Аллаһның сүзен кабул итеп иман китерәләр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә фәнни яктан бу сүзләрне аңлатып калдырмаса да, ул безгә аның Аллаһ сүзе икәнен әйтеп калдырган иде. Менә бу безнең өчен бүгенге көндә ул ачышлар, ул фәнни мөгъҗизалар. Инде күрегез, сезгә бит күрсәтелгән, уйлагыз диелә. Инде шуларны күреп тә иман китермәсәк, без кем булыр идек? Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.